Qarşı Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mübarak olsun bayramınız. İslam dini minde yes. Yıl. Şafii'de
Әлеге кишәләр тыңлаучылар һәм чыгыш ясаучылар арасында барлыкка килгән аерым бер бердәмлек хисе белән сугарылып уза. Безнең бергәлегебез һәм шул хисләребезне торгызырга мөмкинлек бирде әлеге чара. Мөнәҗәтләр ул туган телебезнең үзенчәлекле бер лирик һәм эпик жанрларындагы дуалар. Әйдәгез әле, аларны онытмыйм һәм алар турында бергәләп сөйлик. Һәм инде хәзер сәхнәбез турында Мәдинә ансамблен Мәскәү шәһәреннән чакырабыз. Аның җитәкчесе Россиянең атказанган артисткасы һәм Татарстанның халык артисткасы Наилә Фатихова. Әйдәгез, Мәдинә ансамблен каршы алабыз. Ассаламу алейкум. Ва рахматуллахи ва баракату. Ансамбль Мәдинә. Дина Абдуллина. Нурия Мухамеджанова, Камила Касымова. Сделайте, пожалуйста, ансамбль. Не можете? Сезгә Мәдинә ансамбле Мәскәү кадәр Мәскәүдән безнең